Шүләне яктырып, алтан атқан шағында, сандуғашлар жиһанға мұң таратқан шағында, зилзилелер құптарып, өзі ятқан қарында, жанлыдан жан яралды. Шешеклер баш қалқытып нұрға көмілген мәлді, бар табиғат сүйініп жырға көмілген мәлді, бәғірлерні бәрі-бәрі жан ашысы тілді де, жанлыдан жан яралды. Жанлыдан жан яралды. Жерге, көкке, тирәйгінге яңа ауаз таралды. Сират көбірек ішкен ана бір рәхәт сулыш алды. Бар матурдан матурырақ, бар қадірліден қадірлірек, өз жанынан ғазизірек бала тудырды ана. Бүгін таңда жиһанға кіші тудырды ана. Әйе, біз барыбыз да жиһанға елап туабыз. Һәм инде шундый әйтем бар, язмышлар туганда маңгайга языла дигән. Мин бу әйбергә ышанам. Чөнки менә шундый вакытлар була. Бик телисең аны булдырмаска, бик телисең яки булдырырга. Ничек кенә тырышсаң да барып чыкмый, чөнки ул синең язылмаган маңгаеңа. Ә инде шундый шаклар була. Язмышыңа язган икән, әбиләр әйтәйме, тешеңне сындырып керә. Ул синең барбыр була. Безне газиз әниләребез ак биләүгә диләр, иркәли сөя. Төн йокыларын калдырып, изге дугалары белән тирләтеп, күкрәк сөтен имезеп, кадерләп үстерә. Игіліклі тойғым, күкірәк сүтім аша, жилігіңе сіңсін, қаныңа, бишке түрлім, әммә хиянәткә, яклау үзләп мүскін жаныңа, түрлі тұсқа кірәк күрмә балам, ауыр хәлгә қалған минутта. Син құтылып инде синең өчен башка берәүдән сабу утта. Үтәмәдем димәк әнкәйемнең вәсият итеп әйткән теләген. Сине тапкан иртәләрем каргап үтәр минең соңгы көннәрем. Ак биләүгә биләп бу кулларым, бишекләргә сине салганда, буйга җитеп әнкәм гызырларын дәвам итәм диеп алганда. Сүзсез сеңеп калган теләкләр бу, сүзсез сеңеп күңел түрендә. Бишкә түгел. Әммә хиянәткә генә тойынаммы. Әммә язмыш җилләре барлык балаларны да шушылай иркәләми шул. Була шундый язмышлар, туган мизгеленнән, туган секундыннан аларны тамук утына ташлый. Гариза язып тумадык бу якты дөньягызга. Табу нигә кирәк иде кертмәгәч уягызга. Сыйдырмагач күңелегез, торагыгыз, өйегез, ник кирәк булды, я әйт, безгә җан бирүегез. Хәтта авыз иттермәгәч, җылы күкрәк сөтегез, бер мәртәбә күрсәтмәгәч, чырайыгыз, битегез, ник тудырдыгыз дөньяга, дөнья тим итәр өчен, урамнарга, вокзалларга ыргытып китәр өчен. Уйларыгыз азып-тузып, ләззәтләнеп йөрмәктә, шәп хуҗаның эте иде, этләре дә хөрмәттә.
Hayvanlar da balaların yalamışa toşlamay, balası göz yaşı bilen tuğan jirin oşlamay. Kim gelip ulluqqa alır? Kim alıp kızı iter? Eni sözün hay bizning-de aytasi kelib bitdi. Biz melleyemsiz kızlar şeşlerimizni urgeç. Yürek başından kan dama, enilerini görgeç. Tam nurları yağıp yüzlerime, kıyaş nazın salıp gözlerime, doğan idim dünya yüzlerine. Aşı isim kirdi dillerime. Sen yetim. Doğan idim bəxit tabar üçün, min tudum dip işik qalar üçün, jirde yıldız bulup yanar üçün, ümitimni kesti bəxrimni şul isim. Sen yetim. Yazmış bizni qay tarafqa taşlar, qaya ildir rizq bulur aşlar, ne kadersiz buldu bizning boshlar. Tuğan günden birli canlı tırlı şul isim. Sen yetim, sen yetim, sen yetim. Üseniz sizden başka da yerini tepmedenler, ağır vakıtta da bolanı kaldırıp gitmedenler. Açlık kilgen, şuma yürgen, efetinin türlüsü var. Yokluk ol kızga görünmey, bulmasa köngülün dar. Sabilarına bulsak da, görgenler indi hadsiz. Bizden başka özünüzde kurulan ağaç bitsiz. Koyni ulen, şeşekleri kıyıla. Dünyaya ben göre almayayım. Gözüme yaş dağlar. Ağır yetimler elinde hatta suluş olur. Uyulan kişi dünyanın bu kaya taba barılar. Bular şunday yazmışlar. Bizni gaziz anilerimiz irkelep üstüre, bizning üçün tırışa bulsun diye bilinim bire. Ama lakin bazı da etilerden başka işlene. Bu terbiyede etiler katışmayı. Tımlap oturdum da seni
бөле икән күңелем. Ләкин минекеннән күпкә җиңелрәк хәлем сеңелем. Син бит әле әтием исән дисең, киткән генә сездән. Шулсың. Гомерлектә әтисез калуның шикеллеген белсәң иде син. Ташлап киткән идең үз акылы. Ә син аның бик бел кадерен. Менә минем ничә еллар эзләп тапканым юк хәтта кадерен. Уйлап кара. Хәтта кабере юк. Әтиемнең, газиз кешемнең. Син аңлап да бәлки бетермәссең. Ә мин менә ачык төшендем. Бала өчен һәр чак әти кирәк. Тере әти кирәк. Теп-тере. Пустой ташлап китсен. Синең бар бит, атаң бар бит. Фәкать кычкырып колагыңа китмәк тагын әйтәм. Әтиеңнең бик бел кадерен. Уйлап кара әле, нишләр идең, таба алмасаң хәтта каберен. Сүзең дөрес апай. Әтием бар. Исән минем әтием. Үлмәгән. Исәнлегеннән соң ни куаныч. Ул бит минем тәпи басканымны күрмәгән. Әттә дигәнемне ишетмәгән, кулларына алып сөймәгән. Авырып, сырхап яткан чакларымда хәлемне дә килеп белмәгән. Әни яңа күлмәк тегеп бирде, матур иде. Әти күрмәде. Әни урман кисте, үй салдырды, коймак койды. Әти белмәде. 4 кызына әни бер ялгызы бирнә җыйды. Әти белмәде. Бер атлы 4 туй күрелеп узды. Берсенә дә әти килмәде. Бүгенгә дәй хәтеремдә. Миңа 5 яшьләр чамасы булгандыр. Йөрәк ничек кенә әрнемәсен. Барбер әтиемне күрәсем килә. Көндезләрен ник бер урамда чыгасың. Соңгы вакытта нишләптер төннәрен гармун уйнаганы ишетелми. Үзем эзләп барыр идем. Әнием җибәрми. Йөри күрмә. Синең аркада кешенең гаиләсе бозыла күрмәсен ди. Әсраусыз барырга курка идем. Шулай да бер көнне киттем мин әтиемне эзләп. Юлда очраган олырак кешеләрдән әтиләрнең өе кая дип сораша бардым. Берсе дә нинди әти, синекеме ул дими, мондарак, тегендәрәк дип өйрәтеп җибәрә. Мин капкадан килеп кергәндә ишек алдында бер нәни кызча уйнап йөри иде. Ул сораулы күзләрен миңа төбәп, "Кем?" дип сорады. Исемемне ишетүгә, әти, Гөлшинә килгән дип өйләренә кереп йөгерде. Аның артыннан ук баскычта әткәйгә ияреп, Сәрия апа пәйда булды. Кулында бала иде. Әтием мине күргәч аптырап киткәндәй булды. Нишләп йөрисең диде дә, ничек дип эндәшергә белмичә, сүзсез тынып калды. Аның сүзләрен Сәрия апа дәвам итте. Дәш инде дәш, кызым диген, елап җибәрсәң дә була. Нишләп йөрисең, имеш? Белмисеңме, шул эт баласының нишләп йөргәнен? Синең арттан килгән ул, карт хатының җибәргән аны шымчылык итәргә. Итәгенән бау белән табып җибәримме үзеңне? Бик өзелеп карап та торасың. Әтием актан булсын, карадан булсын, ләм-лим бер сүз дәшмәде.
Ondan Zəriyə aba аны буш қолы белән түрткәләп өйгә кертеп җибәрде. Мин капкага атылдым. Артымнан башка монда эзең булмасын. Аш кишек, эт үстерермен дигән зәһәр сүзләр куып җиттеләр. Бу сүзләрнең иясе артымнан куып җитәрде. Шуннан да өстемә кытырган шикелле ташланып тоелды миңа. Ат арбалары шыгырлап бетергән түгәнле урыннарга агына сөрделәр. Күземә ап-кара күренмичә, кешесез тыкрыктан кайтыр юлга турылдым. Бу дөньяда бер мин генә шулай шәрриятим, минем генә бер кемгә дә кирәгем юк шикелле тоелды. Әллә нинди шыңгылларга угласым, күңелемдәге бөтен кайгыларымны бер селтәнүдә, әллә нинди караңгы шыгырларга атып бәрәсем килде. Нигә? Аш кишек ди миңа. Әтиемнең Зәриясе. Аш түгел бит мин. Аш түгел. Әнием кышлыкта я ат, я сыер суйдыра, кыяр кишерләр үстерә. Табагыбыз тук, өстебез бөтен безнең бөтен кеше белә. Әнине гел мактап торалар шуның өчен. Зәрия апаның бердән ишеткәне юк микән ни? Әниемнең уңганлыгын, безнең өчен нык тырышканлыгын, нинди ачлык турында сөйли ул. Минем аңардан ашау сорап йөрүем бәллә миңа бит әтием генә кирәк. Әтиемне, әтекәемне генә бирсен, әтиемне бирсен. Шул вакыт башыма сабый акылы өчен ят бер уй килеп керде. Менә нинди ачлык турында сөйли булыр Зәрия апа. Әтигә ачлык турында. Әтине күрәсе килүне ачлык ди, шуңа аш кишек ди. Бу ачлык башка ачлыкка караганда яманрак икән шул. Ашаган сайын ашыйсыны китерә торган ачлык икән бу, я Раббым. Ничек котылырга миңа бу ачлыктан, Раббым? Җавап бир, Раббым. Бер канаты айрылган йөрәгемнән сыкрап кан тамучы. Гомер эченә бер генә тапкыр булса да, әтием дип эндәшергә зор тилмерүче балага җавап бир, Раббым. Син апай, әткәң исемейсің, бик бер сеңер дисең кадерен. Әтиемнең, ғәзиз әткәемнең билгесез булса ма кадере, мин гомерем буе эзләр идем. Җир йөзендәге һәр билгесез кабергә мин бәйрәм сайын чәчәк куяр идем. Безнең бәхет өчен миннән булса, мин әтимә шулай зур бар иде. Һәм инде тагын бер теманы кузгатмыйча булмый. Ул да булса ялгызлар, ялгыз хатын-кызлар. Әгәр дә син эшеңдә, тормышыңда уңышларга ирешкәнсең икән, типтерә. Әгәр дә син хезмәт хакыннан хезмәт хакына очын-очка ялгап яшисең икән, әйбер мискин. Ялгыз хатын-кызлар һәр вакыт гайбәт уртасында. Аларның күңелендә ни? Алар ни өчен яна, ни өчен борчыла, ни өчен шатлана? Алар инде
қызық түгіл. Сен түзесің демәкісіне. Келме түзесілерін, келе шатлық деңгізлерін ойқап езесілерін. Келе барып сыйынасың еллеріне ир-атның. Түзе-түзе хатын-қызлық ғырыфлерін юғалттың. Күнләшмәгіз, ират кебек күтәрә дип ауыр екне. Хатын-қызыл күшсіз була алғаны үшін күшне. Күліп йөрмәгез зинһар, ул бірақ жүләр дейір. Йыламас җирдә йылар, көлмәс җирдә көләр дип. Төшләремне сөйләсәм, начарга юрамагыз. Авыр булмасын дисәгез, хәлемне сорамагыз. Хәлемне сорамагыз. Син бик бәхетле дигәндә, мин сезгә нәрсә әйтим? Әйтегезче, була микән җирдә бәхетле ятим? Син бит ятим түгел, ялгыз гына диярсез. Башы буталып беткән диеп шыпырт кына көләрсез. Әйтегезче, ялгызлык ул ятимлекме? Кимлекме? Дошманыма да теләмим мондый бәхетлелекне.
Vatan soğuşuna min gidem. Mine bolam, sin enkesi onun. Balabızını tutup on gidem. Senin üçün, şuşu balam üçün, neslim üçün, tuğan il üçün. Mıltık tutup baskan jirimden bir adımda artqa şirinmen. Size bala, qarıy gözlerime sakla bizni deyul көңілімнен. Ana көкірегінен суырып алған süt tomçısı алсу ернінде. Senin үшін, şuşu balam üçün, neslim üçün, tuğan il üçün. Mıltık tutup baskan jirimden bir adımda artqa şirinmen. Fatih Karim'nin bu şiiri ne kızganış, bugünkü vaziyette bik aktual yankırı. Mine bugün kıyaş bayıgaş, biz indi Müslümanның en izge ayı bulgan Ramazan ayına kiremiz. Birinci urazabızını başlayız. Dua ölçüşü, uraza, iftar duaları okuy başlayız. Eydeniz elimine bugün şuşu izgi kişte barabız hazır bir nişanlık, tımlık bilen. Yine şuşu yol kırındağı yigitlerimizden isen sağ bulsunlar. Bik köp habersiz yoğalganlar, şular isen sağ tabulsunlar. Yaralanganlar isen sağ tirilip çıksınlar. Endi şuşu yol kırında yatıp kalgan yigitlerimizden orunları gıcmakta bulsun. Ederiz bir dua. Analar yüreği şiddetli, ey
сөйләргәсең? Белә инде аны кешеләр. Ул чагында, сугыш заманында бик күп иде минем ишеләр. Газиз киткәч, бер ялгызым калдым. Тәрәз төбендә калды гармуны, телләремдә калды бармак изе, колагымда калды бармага. Туйда кигән ак күлмәге калды, бер тапкырда салып юмаган. Йөрәгемдә мәхәббәте калды һәм баласы калды туймаган. Башка юлдан, аннан окоплардан кемдә килеп торды хатлары. Мин аларның юлын юлы белән, сүзен сүзе белән ятладым. Өч почмаклы хатлар килгән чакта якын кебек иде аралар. Сөйгәнемнең исәнлеген әйтеп тора иде бит алар. Алары да ләкин килмәс булды. Килер, килер диеп көтсәм дә, төшләремдә юллар күрсәм дә, әбиләргә хәер бирсәм дә, почтальоннар читләп үттеләр. Шул хаттан да мәхрүм иттеләр. Улым туды һәм шул көнне алдым атасының үле хәбәрен. Башка бер кемгә дә күрсәтмәсен хәбәрләрнең мондый хәтәрен. Башларыңны ташка борып булмый, үлеп булмый үлгән артыннан. Итәк тулы бала күтәрелде, ятим калды бит хатын. Онытасың юк. Бер көн төнлә кемдер килеп ишек шакыды. Газиз дидем. Бер исерек иде. Кем әйтәм сине чакырды? Авыз яра. Имеш, барбыр түгелмени? Газиз үлгән хәзер кайталмас. Яш гомерләр имеш иде килми, үкенерлек булма картайгаш. Кабахатны җан ачуым белән, утлау белән куып чыгардым. Үзе торган, күп сөйләнмә дигән була. Дәшмәдем, түздем, чыдадым. Гарьлегенә ләкин түз алмадым. Бер утырып, үксеп еладым. Иң авыр әле монысы булмады. Сугыш беткәч булды авыр. Май кояшы җиргә нурын сибә иде. Яңа иде ләйсән яңгыры. Бөтен кеше каршы ала иде. Сугышлардан җиңеп кайтканны. Шул көнне улым беренче кат минем әти диде. Кайтама. Кайта дидем. Мин алдадым аны. Үзе төшкәч, үзе аңлады. Мин бит гомерем буе үз-үземне шулай алдадым. Кабат иргә чыкмадыңмы дисем. Бу күпләргә сәер тыела. Заманында чыксаң була иде. Йөрмәделәр түгел, йөрделәр. Күрше авылдан берәү узак йөрде. Гашыйк иде төсем, холкыма. Бер вакыт хәтта атлар җигеп килде. Әйдә, киттек диеп минем йортыма. Сиңа бирер алтын тауларым юк, мәхәббәт
дәйіп қайтты. Әмен һаман туалап бассыман, ол тағын менен янға келді, сыңа қалып келген яссыман. Ғұмыр бойы ялғыз яшамассың, шық күләмдәм деді, қыстады. Кішілерден қазір ұят дедім, улым ескем дедім, шықмадым. Улым қазір не атасы түсі башы бүтін келіші. Кешкі ойынға алып шыққан әдесінің тальяндар мұным. Үйренмәсін деген едім тәбет, менен қашып өзі ойнаған. Мұны сондай жоғалтырмын түсі, ұйқылардан қорқып оянам. Имен болсын бір дүниялар, имен болсын бір дүниялар. Мына жүзі уәзіретті бәлки еректеріні пәрі-пәрі тілі, ол да болса әдейсіз балалар. Ерек башымнан қантама, ашыла яраларым, өзәклерімні үзәсіз, әй үпсіз балаларым. Күзлеріңізді мұңсылық, сағышмы, сағынуымы, болмағаш әти диярін сөзіне табынуымы. Қалды ақ шешлі аналар, қалдылар өкінішті, бірге бағасы балалар, қалдылар ялғыз күшке. Қайғы шатлық бірге ермес, бұлырлар яңалары, ғарур бұлыңыз қызларым. Сіз ата балалары. Сипмәлі язмыш тұзымны ұшлап, еллардан қалған яраларыма, бұ дүнияға яраклы болып, жаным әлі яралығына. Сынама мені, сынама жетер. Сабырлығым білдім бүтінде. Үміт үзілсе фаны дүниядан, бұ жаным таралып кетер шипілді. Құяш қалқада бата, қалқада бата. Әйтек, бірден бір күнні құяш қайтмаса, шулпан қалқып алтан атмаса, құштар сайрап ұятмаса, ағым суда, таң нұрында жімілдеп, ағым сулар ақмаса, жер yüzін бар дүнияны қараңғылық қапласа, жан иесі бұл әфеттен шығу юлын тапмаса, кіші нешлер еді? Ол көкірегінен ялқын алып, көкке ашар еді, құяш ясар еді. Қараңғылық мәңгіге қайтмасқа қашар еді. Бірден бір күні құяш қайтмас.
Қорқыныш бір ұйғына. Құяш қалқырда батар, батар да қалқыр, мәңгі нұр шешер. Әміне кіші көңілді құяш болса, жер нешік ешер. Көңілдегі құяшларына батырмасқа иді. Чөнки ни әйтсәң дә беребезнең дә кәсәсе буш түгел. Барыбызның да тормыш сыный һәм ярата. Шулай бит, шулай да. Бирде дөнья кирәкне. Еламаска өйрәтте. Күлмәк җиңен йыртыпмы, бәйлисе бар йөрәкне. Сугышлардан замана тынып торган арада, яраларны ямаштырып ята идем далада. Кайт дип хатлар килделәр. Юллар ерак иделәр. Кайттым, бусы алкалары, бусы кадерле диделәр. Әгәр тагын килсәләр, кайт дип хәбәр бирсәләр, вулканнарга керер идем, әгәр ул анда дисәләр. Бирде дөнья кирәкне, еламаска өйрәтте. Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Бір-бірімізге жылы қолын созып, бір-бірімізге мәрхәмәтле болып яшәсәк иде. Чөнки біз кешеләр бу дөньяда янган шәм. Әкрен генә, салмак кына сызабыз. Искән җилдән ялкын ялын сузабыз. Без кешеләр бу дөньяда янган шәм. Ашый безне елларның усал уты, сызабыз без, уттай янып без сызабыз. Карлы, бозлы, сазлы юллар узабыз, якты йолдыз булырга тырышабыз. Әмма без нәни гади бер шәм. Без кешеләр бу дөньяда ялган шәм. Шәмнең уты кечкенә, бик кечкенә. Шул утлар да булмасын үчкенә. Җылы бирсен бер-берсенә. Һәммә шәм. Менә шулай бер-беребезгә җылы биреп, бер-беребезне аңлап яшәгәндә, Алла бирер, Ходай кушыр, барысы да яхшы булыр. Күңелләрне назлап тора, әллә дуа, әллә җыр. Алла бирса, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Һәр көн иртән йокымнан шуны әйтеп уянам. Көн эчендә әллә ничә кабатлыйм аны һаман. Алла бирса, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Сез дә кабатлагыз, дуслар, зыяны юк бу сүзнең. Бәхете күп була диләр, шулай әйткән кешенең. Алла бирса, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Барысы да әйбәт булыр.
Şilfer dime yürgen şarada dime şiller aşağı uyanamına yanıp dime yürgen şarada dime dostlar aşağı uyanamına yanıp dime yürgen şarada dime dostlar aşağı Şilfer dime idüver dime şilene alıp gidüver Bu geller dime işler dime alıp gidüver Bu geller dime işler dime Arkadaşlar bulaşan Sabir Seydeşev'ki taşı lezzet sözleri İlham Şakir'in repertuarından Jey oyunları. Birleştirilmişler.
Fortepianoda Ravshaniya Jihangirova. Qadrli do'stlar, bugun siz Ilmira Sharifullina, Shamsiya Jihangirova, Agnam Atnabayev, Ildar Yuzeyev, Hasan Tufan